Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда мәктәп ТВ тапшыруы. Аның бүгенге чыгарылышы Измә урта мәктәбенә багышлана. Төрле елларда мәктәбебезне тамамлаган чыгарылыш сыйныф укучылары сезгә мәктәбебезнең кайнар сәламе итеп Сөмбүлә Гайсинаның "Эй мәктәбем, белем учагы" җыры белән бүгенге чыгышыбызны башлап җибәрәбез. Мәктәп, мәктәп, синдә укып үскәч, барасы юл ачык күренә. Синнән башланган тормыш юллары, балкып үтә гомер түренә. Эй мәктәбем, белем учагы, син гомернең иң гүзәл чагы. Эй мәктәбем, белем учагы, син гомернең иң гүзәл чагы. Әнкәй сымак өйрәттең син мәктәп, бу дөньяны ничек танырга. Белмидем, син дә белдем мәктәп, нинди хисләр белән янарга. Эй мәктәбем, белем учагы, син гомернең иң матур чагы. Эй мәктәбем, белем учагы, син гомернең иң матур чагы. Синдә мәктәп мин ныграк тойдым, җир-ананың кайнар сулышын. Белмидем, син өйрәткәнгәме, сизәм кебек көннең агышын. Эй мәктәбем, белем учагы, син гомернең иң матур чагы. Эй мәктәбем, белем учагы, син гомернең иң матур чагы. Әйе, чынлап та. Авылымның күрке безнең мәктәп. Фән учагы, туган җиремдә, кояш кебек җылы сибәсен син алып кереп белем иленә. Якты йолдыз кебек балкыйсың син балачакның аяз илендә, туган йортым сыман газиз булып торасың син күңел түрендә. Гасырга якын матур тарихың бар. Шәкертләрең синең җитәрлек. Арасында шундый зур шәхесләр, дан казанган, исең китәрлек. Кыңгыраулы мәктәп еллары күңелдә кала торган иң шатлыклы һәм мәшәкатьсез мизгелләрнең берсе. Бу чынлап та бик дөрес. Мәктәп кешегә беренче бик мөһим булган белемне генә түгел, беренче тормыш дәресләрен дә бирә, дуслык һәм беренче мәхәббәт хисләре белән дә таныштыра. Әйе, һәр көнне ашкыны бар да мәктәбез. Анда безгә белем һәм тәрбия бирергә әзер булып торган укытучы абый-апаларыбыз булу белән бәхетлебез. Чөнки кеше гомренең иң матур еллары, онытылмас мизгелләре мәктәп белән бәйләнгән. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезне үзебезнең мәктәбебез белән таныштырасыбыз килә. Беренче карашка ул башка мәктәпләрдән бәлки аерылмыйдыр, әмма монда күңелгә үтеп керә торган ниндидер җылылык һәм ниндидер рәхәтлек бар. Бу хисләр сине мәктәп тупсасын атлап кергәч тә урап алалар кебек. Кеше кайчан матур була. Кеше матур шул чакта. Белем һәм яхшы тәрбия алганда туган якта. Без Саба муниципаль районы Измә урта гомум белем бирү мәктәбе укучылары. Татарстан Республикасында 2015-2025 еллар үсеш стратегиясының 7 төрле юнәлешендә тормышка ашырабыз. Һәр чарада актив катнашабыз. Салават күпресләре кебек балкып янабыз. Кеше кайчан матур була. Кеше матур шул чакта. Чын патриот булып үсеп туган илен яратса. Әйе, мәктәбебездә үз ватанына чын күңелдән бирелгән кеше, ватанның лаеклы уллары һәм кызлары итеп тәрбияләүне күз алдында тоткан чаралар еш үтә. Кеше кайчан матур була шул вакыт. Спорт, физкультура белән шөгыльләнсә һәр вакыт. Физик тәрбия бирү һәм сәламәтлегебезне ныгыту эше, мәктәбебездә физкультура, сәламәтлек сәгате, дәрестән тыш чараларда, саф һавада хәрәкәтле уеннар, файдалы хезмәт, режим таләпләрен төгәл үтәү, авылыбыз фельдшеры белән очрашу кебек чаралар аша тормышка ашырыла. Кеше кайчан матур була. Кеше матур шул чакта. Хезмәт сип үссә әгәр, үз итсә бала чактан. Нинди генә эш башкарсак та,
Без үз эшебезнең файдалы, кирәкле, мактаулы булуын тоябыз. Күренекле педагог Сухомлинский да былай дигән: хезмәт шатлыгы үзе үк тәрбия ул. Балалык елларында һәр бала бу хисләрне кичерергә тиеш. Чыннан да, без яз көне утырткан орлыклардан, үз кулыбыз белән чәчкән, карап, тәрбияләп үстергән үсемлекләрдән җыеп алынган мул уңышны, хезмәт нәтиҗәсен күреп сөенәбез һәм үз көчебезгә ышанычны арттырабыз. Кеше кайчан матур була. Кеше матур шул мәлдә, туган якның табигатен саклый күрә белгәндә. Без табигать балалары, безне җитди экологик проблемалар борчый. Шуңа күрә җиребезне күз карасыдай сакларга кирәк. Экологик культура, туган җиргә сакчыл караш булдыру һәм үстерү, табигатьне сакларга омтылу. Мәктәбездәге экологик тәрбиянең төп максаты булып тора. Әлеге бурыч максатларны тормышка ашыруда мәктәбезнең эшчәнлеге бай һәм күп кырлы. Кеше кайчан матур була, кеше матур шул мәлдә, иң авыр минутында да тормышка гашык хәлдә. Философ Сенека фикеренчә, гыйлемлектә алга китеп тә, әхлак ягыннан артта калган кеше артта калып яши. Мәктәбездә рухи әхлаки тәрбия юнәлешендә үткәрелгән чаралар безгә ирекле шәхес булып үсәргә, иң кирәкле рухи кыйммәтләрне сайлап алырга һәм аларны тормышта максатчан куллана белергә өйрәтә. Әхлак, игелек өстенлек алганда гына безнең киләчәгебез ышанычлы һәм өметле булачак. Кеше кайчан матур була. Кеше матур шул вакыт, халыклар дуслыгы өчен яшәгәндә җан атып. Актив гражданлык позициясе, мәдәни, рухи, әхлакый кыйммәтләргә нигезләнгән гражданлык җаваплылыгы, халыклар дуслыгына карата ихтирамлы мөнәсәбәт тәрбияләүгә багышланган чараларда актив катнашабыз. Кеше кайчан матур була. Матур уйлар уйлаганда, сәнгать дөньясы учагын сүндерми саклаганда, мәктәбебез җирлегебездә урнашкан китапханәләр, мәдәният йортлары белән тыгыз элемтәдә эш алып бара. Милли, әхлаки һәм гаилә кыйммәтләрен популярлаштыруга юнәлдерелгән мәдәни чаралар еш үтә. Әдәби әсәрләр аша халык иҗатын саклап калу безнең иң төп максатларыбызның берсе. Салават күпретүсе 7 төрле белегез, эшебез дә 7 юлдан гөрләп бара күрегез. Сбудется все то, о чем мечтаешь, это точно стоит только загадать. Если мы все вместе за руки возьмемся дружно, нам не смогут помешать. На всей планете солнце людям ярко светит, всем, кто дружбой дорожит. И города далекие, и континенты разум соединить. Ярким краскам радуги очень-очень рады мы, очень-очень рады мы. В синем небе радуга, радуга желаний, мы по ней идем босиком. По снежным ступенькам шагаем, босыми ногами песню радуге поем. По снежным ступенькам шагаем, босыми ногами песню радуге поем. Пусть радуга светит на нашей планете, пусть радуги все улыбаются детки. Сезне мәктәбез тормышы белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Уку безнең иң төп бурычыбыз. Бүгенге көн һәр кешедән тирән белем, һөнәри осталык таләп итә. Без бу тормышка яраклашырга, мөмкинлекләребезне ача белергә, үз-үзебезгә ышанырга тиеш. Ә безгә бу мөмкинлекләр әлегә мәктәптә бирелә. Мәктәп тормышы белән таныштыру өчен сүз директорыбыз Зөлфәт Фуатовичка бирелә. Быелгысы уку юлын безнең мәктәбебез 232 укучы белән башлап җибәрде. Ул аларга 30 укытучы һәм тәрбияче безнең белем һәм тәрбия бирә. Уку елы башында традицион рәвештә безнең инде фән олимпиадалары, төрле конкурслар белән үрелеп бара. Менә быел да безнең укучыларыбыз төрле фәннәр буенча район фән олимпиадаларында 22 призлы урын һәм җиңүче булуга ирештеләр. Шулай ук инде шушы ук фән олимпиадаларының республика этабында бүгенге көнгә ул бара.
4 приз орыныбыз бар. Инде алда катнаштачак укучыларыбыз да, санатмаслар дип өметләнеп калабыз. Укучылар белән беррәттән укытучыларыбыз да безнең үзләренең профессиональ осталыкларын үстерү өстендә бик ныгытып эшлиләр. Фәнни гамәли конференциялар, безнең профессиональ конкурсларда бик актив катнашалар. Менә 20нче ел нагын әйтеп китсәк тәген, безнең технология укытучысы Закарова Гөлсирә Рәшитовна иң яхшы технология укытучысы булып районда танылды. Шулай ук инде безнең тәрбия эше буенча директор урынбасарыбыз Хадиева Гөлфия Хашимовна шулай ук районда тәрбия өлкәсендә иң яхшы җитәкче булып танылып, ул инде безнең зона этабында уңышлы гына чыгыш ясады. Шулай ук физик тәрбия укытучыбыз безнең Галиев Азат Гилмолович өстәмә белем педагоглары конкурсында шулай ук приз орынга лаек булды. Инде менә әле күптән түгел генә узган 20 елның көзендә генә узган конкурста безнең инде балалар оешмасы җитәкчесебез, оештыручыбыз, педагог оештыручыбыз безнең инде Нәфисә Султанахметовна район күләмендә шулай ук җиңүгә иреште. Мәктәпнең иң төп эше максаты бит инде укучыларга төпле белем бирү. Алар индикаторы булып безнең районда фән олимпиадалар белән беррәттән бердәм дәүләт имтиханнары даган безнең укучыларыбыз традицион рәвештә елдан-ел үзләренең бердәм дәүләт имтиханнарындагы күрсәткечләрен тотрыклы саклап киләләр һәм яхшыртып киләләр. Менә безнең алда уку елында да инде укучыларыбыз безнең күп фәннәрдән республика һәм район уровененнан яхшырак, яисә инде шул тәңгәл рәвештә үзләренең белемнәрен күрсәттеләр. Инде алдагы уку ел бара торган уку елыбызда да инде без укытучыларыбызга да уңышлар теләп калабыз. Исән-сау гына инде уку елларын матур гына тәмамлап, балаларыбыз имтиханнарын яхшы гына биреп, теләгән уку йортларына керерләр дип ышанып калабыз. Мәктәбебездә үсеш ноктасы цифрлы һәм гуманитар юнәлешле белем бирү үзәге эшли. Шара Мәгариф милли проекты кысаларында тормышка ашырыла. Бу яңалык бердәм юнәлештә алып барылган һәм заманча җиһазлар белән тәэмин ителгән яңача белем бирү киңлеге. Ул информатика технология һәм хәвефсез тормыш нигезләре өлкәләрендә кулланыла. Без яңа заманча компьютерларда, 3D принтерларда эшлибез, квадрокоптер белән идарә итәбез, робот техникасы белән шөгыльләнәбез, шахмат белән мавыгабыз, киемнәр тегәбез, һәм аларны күрсәтү чаралары уздырабыз, үзебезнең мөстәкыйль медиа эшләнмәләрен булдырабыз. Мәктәбебездә гамәлгә ашырыла торган, безгә тырышып белем алырга стимул булып торучы тагын бер проект турында да әйтеп үтәсебез килә. Гөлсинә Пагалимуллина иң белемле укучы дигән проект булдырып, инде 3 ел рәттән ел буена иң күп биш алучы укучыларыбызга үзенең премиясын һәм грамоталарын тапшырды. 2019-2020 уку елы йомгаклары буенча әлеге премияга Нәсирә Усманова, Гөлназ Арстанбекова, Идлия Сафиуллинлар лаек булды. Агымдагы уку елында әлеге проектка өстәп, Гөлсинә апа тарафыннан тагын бер проект Милли җанлы татар егете һәм кызы проекты булдырылды. Шундый якташыбыз булуы белән горурланабыз һәм Гөлсинә Пагалимуллинага чиксез рәхмәтебезне җиткерәбез. Өстәмә белем һәм төрле өлкәдә тәрбия бирү максатыннан мәктәптә тиешле эш режимында 11 төрле түгәрәк эшләп килә. Халкымның күңел җәүһәрләре түгәрәгендә шөгыльләнүче укучылар сәхнә сәнгать үзенчәлекләре белән танышалар, актерлык осталыкларын камилләштерәләр, туган ягыбызның күренекле шәхесләре белән очрашулар оештыралар, халкыбызның гореф-гадәтләре, йолаларын өйрәнеп, үзләренең чыгышларында чагылдыралар, конкурсларда актив катнашалар. Алтын куллар һәм техник иҗат түгәрәкләренә йөрүче укучыларыбыз бәйләргә, тегәргә, агач һәм фанердан матур кул эшләнмәләре ясарга өйрәнәләр. Үз куллары белән ясалган эшләнмәләрне бәйрәмнәрдә якыннарына бүләк итәләр, төрле күргәзмә һәм конкурсларда катнашалар, мәктәп күләмендә үткәрелгән ярминкәдә авыл халкына тәкъдим итәләр. Хореография түгәрәгенә бик яратып йөрибез. Мәктәп һәм мәдәният йортында үткәрелгән чаралар безнең матур биюләребез белән бизәлә.
Мәктәбебездә спорт һәм сәламәтлек юнәлешенә зур игътибар бирелә. Спортның бер төре булган шахмат түгәрәге тулы көченә эшләп килә. Түгәрәктә 1-4 сыйныф укучылары теләп шөгыльләнәләр. Спорт ул сәламәтлек чыганагы. Спорт өлкәсенә караган чаңгы спорты, гомуми физик әзерлек, олимпийцы түгәрәкләренә дә бик теләп йөрибез. Мәктәбебездә район һәм республика күләмендә танылырга өлгергән спортчы егет һәм кызларыбыз да бар. Салават Галиев, Рамис Хуҗиәхмәтов, Ралинә Хафизовалар, Азат Сафин, Илназ Яруллин, Зилия Хадиева, Галия Әхмәтова, Самира Захидуллиналар. Мәктәбебездә эшләп килүче туризм түгәрәге районыбызда бердән-бер. Түгәрәккә йөрүче укучыларыбыз мәктәбебез һәм районыбыздан яклап, түгәрәктә шөгыльләнүчеләр әледән-әле республика ярышларында катнашып, призлы урыннар яулыйлар. Өстәмә белем бирү эшчәнлеген тагын да яхшырту максатыннан төрле оешма һәм предприятие җитәкчеләре. Игенче җәмгыяте җитәкчесе Зарипов Алмаз Зөфәр улы, Ахметов хуҗалыгы җитәкчесе Ахметов Райнур Гыйлфан улы, Курсабаш җәмгыяте җитәкчесе Җиһаншин Ирек Саидша улы, ПМК Мелиорация җәмгыяте җитәкчесе Талипов Илдус Ислам улы, Җитен җәмгыяте җитәкчесе Габдрахманов Расил Васил улы, шәхси эшмәкәрләр Зарипов Айнур Минислам улы һәм Мавлютов Айдар Хайдар улына мәктәбебезгә һәр даим ярдәм күрсәткәннәре өчен зур рәхмәтебезне белдерәбез. Sorry,
белән беррәттән тәрбия чараларына да зур игътибар бирелә. Төрле иҗади бәйгеләрдә, конкурсларда актив катнашабыз. Мәктәбебез тулы канлы тормыш белән яши. Традициягә әйләнгән бәйрәмнәр, конкурс ярышлар, истәлекле даталар төрле формада һәм ныклы әзерлек белән үткәрелә. Әлеге уку елында 8нче сыйныф укучыларыннан торган команда Бөтен Россия президентский состязание ярышларының республика этабында җиңү яулап, республикадан Россия күләмендә яклап чыгыш ясадылар. 8 февраль. Яшь герой антифашистларны искә алу көне. Кемнәр соң алар антифашистлар? Ни өчен нәкъ менә 8 февральне яшь геройларны искә алу көне дип игълан иткәннәр? Антифашист сүзен сез ничек аңлыйсыз? Анти каршы дигәнне аңлата. Фашизм илне басып алу, кешеләрне юк итүче, сугыш, кайгы-хәсрәт алып килүче агым. Фашист шул агымдагы кеше. Патриотик тәрбия бирү төшенчәсе киң мәгънәне аңлата. Ягъни ул безнең күңелебездә туган илебезгә, йортыбызга, авылыбызга, халкыбыз тарихына, аның мәдәниятенә мәхәббәт уятудан гыйбарәт. Һәр ел сайын февраль айы патриотик тәрбия бирү айлыгы буларак билгеләп үтелә. Мәктәбебездә дә әлеге юнәлеш буенча бик күп эш башкарыла. Айлыкның беренче көненнән үк командаларга бүленеп, төрле спорт, автомат сүтеп җыю, тизлеккә һәм пөхтәлеккә ОЗК кию һәм башка ярышлар, иҗади эшләр конкурслары, акцияләр үткәрелә. Айлык дәвамында әзерләнеп уздырыла торган стройда җыр белән бару конкурсы һәм аҗаган уенын көтеп алабыз. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов тарафыннан 2021 ел Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге ел дип игълан ителде. Шул уңайдан мәктәбебездә бай күргәзмә эшли. Дөньяда яшәгән һәр кеше үз халкының мәдәни мирасын, гореф-гадәтләрен белергә, аларга нигезләнеп алга таба да үсәргә тиеш дип санала. Ләкин бүгенге көн кешесенә үз халкы кысаларына гына бикләнеп яшәү бик аз. Әле бит башка халыклар бар. Алар белгәнне дә беләсе килә. Аларның казанышларын тормышта кулланасы, җырларын җырлыйсы, биюләрен бийсе, уеннарын уйныйсы, төрле милли ризыклар пешерәсе һәм башкалар. Башка милләт вәкилләре белән аралашу җиңел булсын өчен бүгенге заман кешесенә кимендә 3-4 тел белү кирәк. Үз халкыбызның мәдәни байлыгын башка халыклар мирасы белән чагыштырып өйрәнәбез. Димәк, без милли тәрбия генә түгел, күп мәдәниятле тәрбия алырга тиешбез. Шушы уңайдан мәктәбебездә план төзелде һәм план нигезендә чаралар үткәрелә башлады. 20 гыйнвардан 20 февральгә кадәр туган тел айлыгы буларак үткәрелә. Айлык «Туган телем иркә гөлем» дигән әдәби кичә белән башланып китте. Сыйныфларда «Туган телем минем байлыгым», 5 йолдыз, «Туган авылын белмәгән, туган телен белерме?» Без бергә темаларына зур әзерлек белән үткәрелгән чараларда укучылар бик теләп катнашты. Коллективыбыз белән үзебезнең халкыбызга, аның тарихына хөрмәт, туган ягыбыз табигатенә сакчыл караш тәрбияләү юнәлешендә күргәзмә төзедек.
Һәр яктан камил кешедә һичшиксез булырга тиешле сыйфатларның берсе аның хезмәтне нык яратуы, хезмәт кешеләренә хөрмәт, иҗтимагый җитештерүнең теләсә кайсы өлкәсендә эшләргә әзер торудан гыйбарәт. Гаиләдә, мәктәп яны бакчасында, күмәк хуҗалыкка булышканда кулдан килгәнчә эшләү тәрбиянең мәҗбүри шарты. 5нче хезмәт чиреге җәйге каникулда мәктәбебезнең 14 һәм аннан өлкәнрәк яшьтәге 41 укучысы төрле оешма предприятиеләрдә бер ай дәвамында эшләп, үзләрендә хезмәт күнекмәләре булдырдылар һәм гаилә бюджетын тулыландыруга зур өлеш керттеләр. Һәр җәйне мәктәбебез шау-чәчәккә күмелеп авылыбызга ямь биреп тора. Мәктәп яны бакчасында укучылар, укытучылар һәм хезмәткәрләр тырышлыгы белән мул уңыш үстерелә. Мәктәбебез бакчасы конкурста ел саен призорнарга лаек була. Мәсәлән, узган җәйдә иң күп табыш алу һәм иң матур дизайн номинацияләрендә җиңүче булды. Укыту тәрбия өлкәсендә музейларның роле шиксез зур. Музей тәрбия чыганагы ул. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дигән әйтем бар халыкта. Үткәннәрне барлау, саклау, өйрәнү максатыннан мәктәбебездә туган якны өйрәнү музее эшләп килә. Музеебыз белән якыннанрак таныштыру өчен сүзне хәбәрчебез Алсу Рамазановага бирәбез. Болгар чорына караган, Эзмә авыл җирлегендә урнашкан Эзмә урта мәктәбе каршында оештырылган Туган якны өйрәнү музеенда авылыбызның бай тарихы саклана. Безнең Эзмә урта мәктәбендә 1999 елдан Туган якны өйрәнү музей почмагы булдырылды. Экспонатлар укучылар көче белән тупанылды һәм билгеле тематика буенча урнаштырылды. 2008-2009 уку елыннан музей аерым кабинетка күчерелде һәм бүгенге көндә тулыландыру эше дәвам итә. Музей шартлы рәвештә берничә бүлектән тора. Авыл өе, совет чоры, мәктәп тарихы, 1941-1945 еллар кайтавазы, безнең якташлар, нумизматика. Музейда 768 экспонат бар. Шуларның 660-ы төп һәм 108-е ярдәмче экспонатлар. Музей материаллары укучылар тарафыннан реферат, сочинениелар, фәнни-гамәли конференцияларга чыгышлар язу өчен кулланыла. Музей экспозицияларын һәм материалларын башлангыч класслар, тарих, МХК, рәсем, музыка укытучылары дәресләрендә файдаланалар.
Укуда да алдыңгыбыз, бәйгеләрдә отабыз. Мәктәпнең данын һәр вакыт югарыда тотарбыз. Безнең мәктәп иң шәп мәктәп, белмәсәгез, белегез. Һәр чак ишек ачык безнең, кунакка еш килегез. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сезне мәктәбебез белән таныштыру мөмкинчелеге тудырганнары өчен Саба дулкыннары телевидениесенә һәм районыбыз җитәкчелегенә рәхмәтләребезне җиткерәбез. Яңа чырлар килә, яңа җырлар белән каршы алыйк гасыр таңнарын. Тынычлыклар булсын, дуслык чәчәк атсын, афәтләрдән саклыйк дөньяны. Тургай шыңы йөрәк җырыгына, каршы алсын синең һәр таңың. Елгаларың һәр чак тулы булсын, аяз булсын, күгең ватаным дигән изге теләктә калып, сау булашабыз. Сау булыгыз!